Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 4 декабрь дүшәмбе. Студиядә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Барыгызга да атна дәвамына җитәрлек күтәренке рух, күңел тынычлыгы теләп калам. Әлеге теләкләргә тапшыруыбызның иҗат төркеме дә бик теләп кушыла. Бүген берничә үзенчәлекле бәйрәм билгеләп үтәләр. Бу турда алдагы минутта тулырак булыр. 1946 елның 4 декабрендә Мәскәү автомобильләр заводы конвейерыннан Москвич 400 автомобиле төшә. Сәгатенә 90 км тизлек белән йөрүче машина тулысынча немецлар җитештерүче Opel машинасының күчермәсе була. 2019 елның декабреннән башлап халыкара банклар көнен билгеләп үтәләр. Берләштерелгән милләтләр оешмасы банклар халыкның тормыш мәнфәгатьләрен үстерүдә генә түгел, гамәли җәмгыять проблемаларында хәл итүдә катнашуларын ассызыклап үтә. Бүген Кыш бабайга хат язу көне. Яңа елга Кыш бабайдан бүләк өмет итүчеләр, әкияти персонажга ихлас ышанучылар кичектермәстән хыялларын тормышка ашыру өчен бүгеннән башлап Кыш бабайга хат юллый алалар. Кырлайда яшәүче безнең татар Кыш бабае да сездән хатлар көтеп кала. Тапшыруыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Коклюш француз теленнән әтәчкәй матур тәрҗемә булып яңгыраса да, тормышта исә иң ягышлы авыруларның берсе. Соңгы вакытта Татарстанда коклюш авыру очраклары ешая. Тиз таралучы авырудан саклану чаралары бармы? Хәвеф төркеменә кем керә? Аңлатмаларны медицина фәннәре кандидаты Илдус Лотфуллиннан ишеттербез. Коклюшны элегрәк 100 көн дәвам итә торган җиткерү дип атаганнар. Элегрәк яки вакытларда ул чынлап та бик озын дәвам итә торган җиткерү белән бәйле. Аның җиткерүе дә гади җиткерү түгел. Без аны спазматический кашель дип әйтәбез, спазм рәвешендәге җиткерү дип әйтәбез. Аның җиткерүе дә аерым үзгә. Коклюш башланганда беренчедән ул күпмедер вакыт гади генә авыру кебегрәк дәвам итә. Борыннан макаларга, кеше бераз җиткерә, кеше җиткерми. Менә шушы беренче стадия беткәч, 7-10 көннән башлап, аның шушы спазматик җиткерүе башлана. Спазматик җиткерүе башланганда беренчедән бала яисә зур кеше, олы яшьтәге кешеләр авырый, җиткергәндә кысарлы итеп җиткерә. Җиткерә дә кысып җибәрә. Һәм икенчесе шушы спазматик җиткерү булганда кешенең реприза дигән әйбер башлана, реприза дип атала. Реприз ул нәрсә дигән сүз? Кеше җиткерә дә аның үпкәсендә һавасы бетә, тын бетә, һәм тын беткәнгә күрә кеше ныгытып сулыш ала. Җиткерә дә, аманнары дур итеп кинәт кенә сулыш ала. Коклюш булганда башка төрле үзгәрешләр дә булырга мөмкин. Мәсәлән, бала йоклаганда тын ала алмыйча уянып китә. Зур кешеләрдә кайчакта менә приемга коклюш белән авырый торган балаларның әниләре дә килгәч, кайчакта үзләре коклюш белән авырган булалар. Менә авырдым, җиткердем дә төннә белән сулыш ала алмаганга кинәт кенә уянып киттем дип әйтәләр. Андый бер күренеш тә бар. Һәм коклюш булганда җиткерү бик озак вакыт дәвам итә. Әгәрдән дәваламасаң, ул берничә айга сузылырга мөмкин. Кайчакта гадәти генә булган ОРВИ, гадәти генә булган авырулардалар коклюшка ашып китәргә мөмкин. Кеше аны үзе абайлап бетермәскә мөмкин. Шуның өчен антибиотикны табиб билгеләсен. Шулай булса да әйтеп үтик, коклюш булганда беренче 2 атна эчендә антибиотик эшләгән булса, коклюш җиңелрәк формада үтә. Иң дөрес тест булып, шушы коклюшның бактериясын үстерү булып тора. Посев, бак-посев. Тамак төбеннән алына. Ул анализның уңай яклары нәрсәдә? Ул 100% дөрес күрсәтә торган тест, ләкин аның тискәре яклары да бар, ул озак ясала. Шуңа күрә шушы бак-посев урынына иң еш кулланыла торган метод ул ПЦР. ПЦР ул тизрәк ясала. Тамак төбеннән шушы әзрәк кенә селәгә алынып, 3-4 кайчакта 5 көн эчендә әзерләнә, әзер була. Шушы коклюшны китереп чыгара торган бардетелла дип аталган микробның, бардетелла пертусис дип атала ул, шушы микробның ДНК-сы бармы юкмы дип күрсәтә торган анализ ПЦР. Шул ПЦРны кулланабыз. Кан анализлары алар бары тик авыруның икенче атнасыннан гына күрсәтә башлый. Кайсы кешеләрдә коклюш ул начар формада үтә ала дип әйтәбез, әйме? Шуларның иң беренчесе яшь балалар. Яшь бала, русча әйткәндә младенец, 1 яшы тулмаган балаларга без яшь бала дип әйтәбез. Алар өчен коклюш иң куркынычлы. Телнең уздечкасы йыртылу белән булырга мөмкин. Бик каты җиткергәнгә күрә телнең уздечкасы өзелә. Аннары туры эчәге тышка чыгарга мөмкин. Выпадение прямой кишки дигән нәрсә бар.
Кан белән бәйле осложненияләре бар, пневмония булырга мөмкин һәм иң куркынычы баш миенә кан саву кебек күренешләр булырга мөмкин. Бу күбрәк бәләкәй балаларга карый. Бәләкәй балалардан башка риск группасына тагын кемнәр керә? Тәмәке тататырган кешеләр, артык семизләнеп киткән кешеләр һәм олы яшьтәге 65 яшьтән узган кешеләр, алар да риск группасына керә. Күпчелек вакытта без аны балалар авыру дип санасак та, бу авыруның резервуары урта яшьтәге кешеләр. 20, 30, 40, 50 яшьтәге кешеләр коклюш белән еш авырыйлар, ләкин үзләренең коклюш белән авырганнарын абайламыйлар, белмиләр. Озак вакыт бик көчле булмаган йөткерү, кеше үзенең аллергия бар дип уйлый, ничектер маңкаладым дип уйлый, гайморит дип уйлый, тагын нәрсәдер. Һәм шушы коклюшны таратып йөри. Кул юу, битлек киеп йөрү кебек күренешләр, алар бәлки коклюштан бераз теге сакланырга ярдәм итсә дә, тулысынча сакламый барыбер. Коклюш ул бик йогышлы. Шуңа күрә коклюшның профилактикасының төп юлы ул вакцинация. Вакцина кайчан куела? Вакцина бәләкәй балаларга 3 айда, 4,5 айда һәм 6 айда куела. Аннары 1 ел үткәч, 1,5 елда ул яңадан куела. Олы кешеләргә дә, зур кешеләргә дә коклюштан вакцина ясарга тиеш дип саный башладык. Бу авыру булган ханымнарга карый. Авыру булган ханымнар, алар коклюшка каршы вакцина алып, үзенең яшь яңа туган баласына иммунитетны бирә. Илгәрәк ярты елга бер күрә идек, хәзер айга бер күрәбез. Димәк, бу күтәрелеш дип саный идек элек. Менә хәзерге вакытта килгән күтәрелеш ул 2018-19 елларга караганда күпкә ныграк. Көн саен коклюш күренә башлады. Көнгә 2 тапкыр күренә башлады коклюш. Бик күбәйде. Һәм аның менә шулай итеп беренчедән үз цикллары бар. Ул үзеннән үзе кайта. Икенчедән аның никадәр зәһәр, никадәр көчле формада булып кайтуы кешеләрнең никадәр дәрәҗәдә вакцинация куелган булуына карый. Кызганычка каршы безнең хәзер вакцина ясамаган балалар күп, вакцина ясамаган яшүсмерләр дә күп. Шуңа күрә бу юлы менә коклюш ул бик көчле булып күренә. Шундый якты, шундый нурлы, бөтен дөнья ак кына. Ап-ак була белә шулай, безнең туган як кына. Роберт Миңнуллин. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Саф татарча балалар радиосы Yummy Music Band белән берлектә Саф музыка проектының чираттагысын тәкъдим итә. Бүген проект кысаларында иҗат ителгән музыкаль җәүһәрләрне ишетеп була. Әлия тамаша алдыннан соңгы әзерлекләр бара, вакытлар тар булса да кунакка проект җитәкчесе Саф татарча балалар интернет радиосының музыкаль мөхәррире Чулпан Яркәева һәм яшь җырчы Кәрим Галиев килде. Проектның максатлары турында искәртеп, нәтиҗәләренә тукталып китербез бүгенге сөйләшүдә. Хәерле көн, исәнмесез, Чулпан ханым, Кәрим. Хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Менә әлеге проектка Саф музыка проектына тиздән 1 ел тула, һәм инде менә алдыгызга куйган максатларга ирешә алдыгызмы? Иң беренче сорауым шул булсын әле. Чыннан да Саф музыка проекты Саф татарча балалар радиосы кысаларында дәвам итә һәм без шушы ярты еллык эчендә яңа елга хәтле 2нче сезоныбызга керештек. Бу 2нче сезонның концепциясен эстрада музыка белән бәйләдек һәм балалар белән берлектә Yummy Music Band төркемендә эшли бирә һәм безнең әле бу сезоныбыз йомгакланмый. Хәзер балалар бит инде иҗади лабораторияләрен үттеләр. Шушы бенд белән бүген безнең концертыбыз көтелә һәм әле алда тавыш студиясенә барып яздырулары да бар.
Менә балалар белән бергә олылар да эшләр инде шушы проект өстендә. Менә кемгә кызыграк икән Чулпан ханым? Миңа калса бу сорауны менә Кәримгә бирик әле. Балаларга микән, яшь башкаручыларга микән, яисә инде олыларга да. Бу үзенә керә шундый менә коллаборация дип әйтәләр инде бүгенге көндә шундый юнәлешне. Кәрим, син чын йолдыз икәнсең бит. Менә тапшыру алдыннан синең белән әзрәк кенә таныштык. Син безнең инде танылган артистлар белән чыгыш ясагансың. Төрле лауреатларда катнашып, лауреат исемнәрен, төрле конкурсларда катнашып, лауреат исемнәрен яулагансың. Һәм инде опера сәхнәсендә дә чыгыш ясарга өлгергәнсең икән. Менә никадәр синең нәтиҗәләрең. Ә менә бу проектка катнашу кайсы ягы белән кызыклы сиңа? Бу безнең репетициялар лаборатория кебек бара. Безнең белән Ями Music Band эшли. Без алар белән дус дип әйтик. Алар төрле инструментларны кушалар. Мәсәлән, бонги бик кызык инструмент миңа калса, бас-гитара, барабаннар. Һәм син бу лабораториядә булгач, шундый адреналин Үзеңә аласың, әйеме? Әйе. Бүгенге кичәдә нинди җыр белән чыгыш ясыйсың? Татар башкорт халык җыры Сәрия. Безгә дә җырлап күрсәтмәссең микән? Минем тавышым әле ачылмаган, ләкин сезнең өчен мин җырлыйм. Безнең профессионал җырчылар әйтмешли фальцет белән. Әйдәле. Ике матур суга бара Сәрия, җим-җим кара чиләге Сәрия. Безнең шәһәрнең кызлар сандугач балласыла. Безнең шәһәрнең кызлар пешкән кура җиләге. О, чыннан да әфәрин, чын артист бит менә, чын артист. Иртәнге студияда тавышы ачылмаса да, нәкъ сәхнәдәге кебек шулай җырлап утыра. Сезнең үзегезнең фонотеканы булдыруда менә шул максат итеп куелган иде. Бүгенге көндә күпме иҗади җимеш белән баетылган. Мактанырлык бармы монда? Әйе, Саф балалар радиосының фонотекасы артканнан арта бара. Без инде сан буенча 2000-нән артык позициядән өскә күтәрелдек. Безнең бу фонотекага шулай ук сәнгать советы аша узган музыкаль композицияләр туплана бара. Һәм әлбәттә Саф музыка проекты кысаларында беренче сезонда узган балалар башкарган 60 композицияны без шулай ук тулыландырдык һәм безнең хәзерге көндә безнең сайтта аерым бер битебез булачак, ирекле фонотека тупланачак һәм шушы сезоннарда катнашучы балалар үзләрен кирип тыңлый алачаклар. Шулай ук бу икенче сезон композицияләренә дә кагыла, әмма дә ләкин без монда әзрәк җыр сайладык, безнең 15 җырыбыз керәчәк, әмма дә ләкин алар нык сыйфатлы, чөнки тере тавышка башкарылачак. Монда без инде аның ничек дип әйтик, җырның мәгънәсенә күбрәк басым ясадык, эшкәртелүенә күбрәк басым ясадык. Менә бу Ями Music Band белән хезмәттәшлек итүегез дә миңа калса нәкъ шушы җырларны сыйфатын кайгыртудыр инде. Чөнки менә бүгенге көндә бу иң алдынгы әйдә баручы музыкантлар дип әйтсәк тә була, шулаймы? Әйе, чыннан да эстрада юнәлешендә эшлибез дип уйлагач, безнең дә төп миссиябыз иттереп менә шушы эстрада юнәлешен күңел ачу жанры буларак кына түгел, ә чыннан да төпле бик җитди жанр икәнен күрсәтәсе без килде балаларга да, профессиональ музыкантларга да. Шуңа күрә Ями Music Band төркеме чыннан да безнең таләпләргә бик туры килде. Профессиональ музыкантлар, бик талантлы егетләр. Егетләр генә дә түгел, Динә Закирова мәсәлән, скрипачка, шушы ук Ями Music Band коллективында уйный. Шуңа күрә сыйфаты ягыннан бик уңайлы һәм бик тәҗрибәле музыкантлар дип әйтсәк була. Шуңа күрә аларга ышанычыбыз 200% дип әйтсәк тә артык булмас. Катнашучылар турында менә тагын беләсе килә. Кәримнең проектка килеп керүе бик тә үзенчәлекле кызыклы булган икән. Шул турыда да беренче сүз, бәлки үзе әйтеп китер, Кәрим әйдәле. Кайда эзләп таптылар сине? Мине социаль челтәрләрдә Чулпан апа эзләп тапты. Мин Инстаграмда Чулпан апа күрде. Мин җәй көне аларга радиога барган идем, Саф радиосына. Менә
Шулай күреп алды. Шулай һәм Әйе, чыннан да. Монда бит инде безнең төп таләп беренче сезонда катнашкан балаларны катнаштыру иде, шушы икенче сезонда да. Әмма дә ләкин без монда башка балаларны да җәлеп иттек, җырның характерына карап, менә шу җырның эшкәртелүенә карап, шуңа күрә бик шундый харизматик тавышлар эзләдек. Һәм миңа калса, Кәрим бу эшне бик әйбәт башкара. Ә менә бу бит сезнең онытылган җырларны гына кабатлап җырлау максат түгелдер миңа калса. Монда ниндидер үзенчәлеге дә бардыр. Яңа яңгырашлар белән тулыландырумы, яшьләрне менә таныштырумы? Әйе, чыннан да шулай, чөнки без монда ретро җырларны да сайладык. Әлбәттә, без аларга яңа сулыш бирәбез. Ансы да бар. Чөнки хәзерге музыкаль жанрлар, алар бит байтак. Без монда менә шуны басым ясап әйтәсем килә, милливлекне югалтмыйча, аны шушы заманча жанрлар белән катнаштырып, фанк, фьюжн жанрлары белән, ниме төрле безнең татарча чача дигән җырыбыз да булачак, без анда катнаштырачакбыз төрле жанрларны. Шундый җырлар һәм әлбәттә бүгенге көндә иҗат итүче композиторларның җырларын да кергезим. Әйе. Менә бүген шундый үзенчәлекле көн, Кәрим, Кыш бабайга хатлар язырга мөмкин. Әйе, төрле яңа елга бүләкләр сорап. Алай-болай хат яза калсаң, нәрсә сорар идең үзеңә? Бөтен гаиләмә, дусларыма бәхет, шатлыклар, авырмасыннар һәм үземә зур уңышлар теләр идем. Без дә сиңа чын күңелле уңышлар телибез. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Искиткеч матур, үзенчәлекле, кирәкле проект. Һәм инде менә бу үзегезнең эшегез белән чыннан да җирдә матур эз калдырасыз дип әйтәсе килә. Һәм менә нәкъ шушы сүзләр сезнең шулай ук җимешегез, иҗади җимешегездә дә яңгырый. Бу безнең Резда Акиярованың һәм Ринат Харисның җыры. Әйе, без дә яшибез. Менә шул матур җыр белән бүгенге сөйләшүебезне тәмамлыйк әле. Сезгә барыгызга да уңышлар, матур көннәр һәм инде кунакта көтеп калабыз. Тамашачыларга матур җырлар тәкъдим итеп саубуллашыйк әле, ярыймы? Кичкән чакта матур булып калсын безнең эз. Яшә урман, яшә болын, яшә дала, яшәсәгез без дә яшәрбез. Яшә урман, яшә яшәсәгез без дә яшәрбез. Җирнең барлык шауларын күмәр, яңгырасын әле безнең сүз. Яшә диңгез, яшә елга, яшә чишмә, яшәсәгез без дә яшәрбез. Яшә диңгез, яшә елга, яшә чишмә, яшәсәгез без дә яшәрбез. Вәгъдәләр заманасы узды.